Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Тожлы вирус буенча вазгыять район башлыгы Тимур Нагумановның чираттагы эфирының төп темасы булды. Әлмәттә яшьләр форумы эшчәнлегенә нәтиҗә ясала. Далаза аша күпер кайчан ачылыр? Бу һәм башка темалар хакында бүген мин Лина Хасаншина һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме күрсәтәчәкбез. Әлмәттә коронавирус белән авыручыларның саны 192-гә арткан. Бу хакта Әлмәт шәһәре һәм район башлыгы Тимур Нагуманов Instagram аккаунтында үткән туры эфир вакытында хәбәр итте. Бу уңайдан хәзер нинди вазгыять? Тулырак киләсе сюжетта. Нефтчеләр башкаласында тожлы вирусқа каршы вакцинация ясау буенча кампания актив рәвештә дәвам итә. Әлмәт районында 50 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Мы видим и наблюдаем, что Без вакцина сатучыларны күзәтеп барабыз. Вакцина саткан кешеләрдә нинди тискәре йогынтылар килеп чыкканын беләбез. Мин сезгә төгәл итеп әйтә алам, безнең районда нинди дә булса куркыныч тудыручы бер генә хәлдә булганы юк. Исегезгә төшерәбез. Вакцинацияны Әлмәт район үзәк хастаханәсендә, 3-нче поликлиникада һәм Татнефть медико-санитар частендә ясатырга мөмкин. Прививка пункты шулай ук Панорама сәүдә үзәгендә дә бар. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС булырга тиеш. Тимур Нагуманов уздырган туры эфирның 2-нче өлешендә Әлмәт үзәк район хастаханәсенең баш табибы Вера Головина сөйләде. Аның сүзләренчә, бүген шәһәрдә 192 кешедә коронавирус диагнозы расланган, 18 кеше реанимациядә, шуларның 14-е ясалма сулы шалтыру аппараты астында. 50-дән артык авыру кислород битлекләрендә. Что очень важно, о чем я хочу сказать. Госпитальдә яткан кешеләрнең 3-тән 1 КТ3, 3-тән 1 КТ4. Хәзер инде бөтен кеше бу аббревиатураларны беләләрдер. Бу үпкә 60%-ка эшләми дигән сүз. 3-тән 1 60 яшьтән өлкәнрәкләр, 3-тән 1 40 яшьтән өлкәнрәкләр. Мине һәм табибларның иң куркытканы 56% кешеләрнең бу авыру белән үзләре үй шартларында көрәшергә тырышулары. Вера Головина кешеләрне беренче билгеләр вакытта үз-үзен даулау белән шөгыльләнергә түгел, ә табибларны өйгә чакыртырга кушты. Ул шулай вакцинация ничек узуын һәм нинди каршылыклар булуын өстәде. Вакцинацияны 18 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә ясыйбыз. Йөкле һәм бала имезүче әниләргә ясамыйбыз. Шулай ук нинди дә булса авыруның актив фазасы вакытында вакцина ясарга ярамый. Башка бөтен кешегә дә вакцина ясыйбыз. Вакцинаның барлыгы 3 төре бар. Башта табиб сезне карый, сораулар бирә, аннары сезгә туры килгән вакцинаны ясый. Әлмәт районы буенча бүген 8 кеше прививка ясатканнан соң хастаханәдә яталар. Ләкин бу очракларның берсе дә авыр һәм җитди нәтиҗәгә китермәгән. 8 кешенең 7-се беренче тапкыр прививка ясатканнан соң КТ1. Димәк, алар кислород аппараты астында түгел. Җиңел формада дип әйтә алмыйм, чөнки җиңел булса алар хастаханәдә ятмаслар иде. Алар өлкән яшьтә һәм аларның хроник авырулары булган. Туры эфир азагында Тимур Нагуманов халыкка активлыклары өчен рәхмәт белдерде, шулай ук аларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Алсу Амирова, Марик Китаев, Данил Тарасов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Түбән Мактамадан Долазия елгасы аша Ознакайга баручы күпер 11 майда ябылган иде. Күпер 1952 елда ук төзелгән була һәм Дәүләт юллар идарәсе әлеге күперне авария хәлендә дип таба. Бүгенге көндә машиналар Яңа Нәдер яки Тайсуган авыллары аша урап йөриләр. Вакытлыча күпер кайчан төзелеп бетәчәк икәнен Алсу Амирова сюжетында белә аласыз. Күпер төзелеше куркынычсыз сыйфатлы юллар федераль программасына кертелгән. Төп күперне төзү буенча проект быелның декабрь аенда тапшырылырга тиеш. 2022 елда бу күперне төзү өчен федераль казнадан акча бүленеп бирү көтелә. Төп эшләр 2022 елда башланачак. Ә хәзергә вакытлыча юл һәм вакытлыча күпер төзү эшләре бара. По дороге от Мактамы до Ознакаева. Бүгенге көндә юлны асфальтлау буенча эшләр алып барыла. Бүген ком чуерташ катнашмасы кертәбез, иртәгәдән таш ташыйбыз, ә аннары асфальтлала башлаячакбыз. Күпер үзе инде әзер, тик аның буенча җиңел автомобильләр генә йөри алачак. Йөк машиналарына йөрү тыелган. Вакытлыча күпер 2 елга исәпләнгән. Аны төзү эшләре 1 июньдә башланып киткән. Җир кишәрлекләрен рәсмиләштергәндә бераз кыенлыклар килеп чыкты, ди Денис Косарев. Аның сүзләренчә, язгы ташу сулары агызып китмәсен өчен күперне күтәртергә туры килгән. Гомумән, барлыгы төзелеш өчен 28 мең куб туфрак, 900 куб ком чуерташ катнашмасы киткән. Тагын 700 куб вак таш, 250 тонна асфальт кирәк булачак, ди белгечләр. Подрядчику тоже спасибо, который организовал эту работу. Бу эшне оештырган подряд оешмаларга рәхмәт. Алар иртәнге 7-дән кичке 7-гә кадәр эшлиләр. Сабыр булулары һәм көтүләре өчен халыкка рәхмәт әйтәсе килә. Күперне тиздән ачарбыз, барысы да файдалана алачак.
Вакытлыча күпер төзелешен Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагманов та килеп тикшерде. Үзенең Instagram аккаунтында ул күпернең конструкциясын нык, куркынычсыз һәм берничә сезонга җитәрлек дип язды. Алсу Әмирова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Электән килгән матур традицияны саклап, азнакайда беренче олауны озату бәйрәме булды. Икмәк кадерен белгән, игенче язмышына битараф булмаган һәркем җыйналды әлеге шарага. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Уңыш 2021. Менә шул исем белән атыйбыз бүген Азнакай эченнән чыгып китүче йөк машиналарын. Басуларда Азнакай районы басуларыннан җыелган беренче уңышны бүген элеваторга озаталар. Азнакай районы игенчеләре республикада беренчеләрдән булып уракка төште. Һәм инде тәүге лауны Ютазы элеваторына озатуда 8 хуҗалык катнаша. Игенченең хезмәтен олылап 2021 елның уңышын озату бәйрәмендә район җитәкчелеге, хуҗалык җитәкчеләре, район халкы, ветераннар җыйналды. Тантананы ачып, район башлыгы Марсель Шайдуллин игенчеләргә көнне төнгә ялгап башкарган хезмәтләре өчен зур рәхмәтен белдерде. Беренче олауны алып китүче машина йөртүчеләргә бүләкләр тапшырды. Тырыш хезмәт нәтиҗәсендә үстерелгән ипиләребез аларны җыеп алырга, Алла бирсә, һәм инде шундый матур традиция буенча үзебезнең ветераннарыбыз белән, җитәкчеләр белән, бөтен Азнакай халкы белән беренче ипиебезне хөкүмәткә җибәрдек. Исән сау гына барып җитсеннәр, ипиләребезне тапшырсыннар. Ипидән дә олырак, зуррак әйбер юк безнең өчен. Ипи барыбыз өчен дә бик зур, бик бийек әйберебез. Шулай ук котлау сүзе белән авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов чыгыш ясады. Ел коры килә, шуңа да карамастан булган икмәкне бер төгендә әрәм итмичә вакытында җыеп алу безнең бурыч дип белдерде ул. Игенчелеккә дан җырлый торган чарада катнашучыларга күчтәнәчкә икмәк таратылды. Дөнья күргән, гомер иткән апалар икмәккә булган хөрмәтләрен зур дулкынлану белән белдерделәр. Менә хәзерге дәврдә шушы рәхәт дөнья, тыныч икмәкләр бар менә быел да булды Аллага шөкер. Тамаклар икмәкләрне тынычлык белән, матурлык белән, ширсез, афатсыз гына үткәреп җибәрсәк ярар, тәмнәнеп ашасак ярар, яме, рәхмәт сезгә. Икмәктән дә олы булып булмый. Район басуларында сугылган беренче ашлык элеваторга юл алды. Хәерле сәгатьтә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кичә Юнис сәламәтләндерү лагерында 2нче халыкара нефть һәм газ яшьләр форумының бүләкләү тантанасы булып узды. Нефтчеләр баш каласында бер атна буенча барган ярышта яшьләр һөнәри осталыкта көч сынашты. Ярышның нинди нәтиҗәләр белән тәмамлануы Фирая Юнусова сюжетында. Независимых государств, которые обладают всеми стратегически важными природными ресурсами. 8-15 июльгә кадәр Әлмәт шәһәрендә 2нче халыкара нефть-газ яшьләр форумы узды. Аның төп максаты яшьләр командасын формалаштырып, нефть һәм газ чыгару өлкәсендәге актуаль бурычларны хәл итү өчен уникаль халыкара яшьләр белем бирү мәйданчыгын чыгын булдыру. Татнефть Ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Мәганов форумда катнашкан барлык педагогларга, остазларга һәм әлбәттә яшь белгечләргә рәхмәт сүзләрен җиткереп, алга таба да нефть өлкәсенең алдынгы белгечләре булуын теләде. Для нас, как для организаторов, эта неделя тоже была полезной, мы тоже довольны. Тот ваш новый, свежий взгляд на традиционные наши проблемы, взгляд со стороны, он нас вполне удовлетворил, очень даже порадовал, не удовлетворил, а скорее порадовал. И я уверен, что каждый проект, который вы решали здесь, это оказался очень полезным для нашей компании. И это реальный практический вклад в решение, в достижение устойчивых целей и в решение проблем, для того, чтобы мир вокруг нас становился чище, добрее, уютнее, теплее. Программа үз иченә тренинглар, түгәрәк өстәлләр, мастер-класслар, нефть-газ компаниялары, профильле министрлыклар һәм ведомстволар җитәкчеләре белән турыдан-туры аралашу, хакатон үткәрүне үз иченә алды. Форумда Россия һәм БДБ илләреннән 250 студент, яшь белгечләр һәм укытучылар катнашты. Бу бер атна ичендә без яңа дуслар, яңа знание, яңа күп опыт алдык. Миңа нык ошады. Мин барсына да рекомендую шундый форумга килергә, катнашырга. Үтәм стажировканы Татнефть компаниядә. Миңа нык ошады. Зур рәхмәтләр. Җиңү яулаган яшь белгечләр практика узу, Россиядә һәм чит илләрдә алдынгы нефть-газ компанияларына эшкә урнаштыру буенча тәкъдимнәр алды. Безнең команда төрле шәһәр кешеләреннән тора. Бу команда белән эшләү миңа бик нык ошады. Бик күп тәҗрибә бирде.
Хакатонда җиңүче команда 420 мең сумлык, икенче урын 300 мең сумлык, өченче урын 180 мең сумлык акчалата сертификат белән бүләкләнде. Шәхси казанышлары өчен иң актив катнашучылар яшьләр форумы эшендә үзләрен күрсәткән кешеләргә шулай ук премия, моннан тыш Россиянең һәм чит илләрнең алдынгы нефть-газ компанияларында практика узу һәм аларның кадрлар резервына кертү мөмкинлеген бирде. Бу форум миңа бик ошады. Бик күп килешләр алдым. Зур рәхмәт. Дусларның киңәшләренә колак салып, әлеге форумга килеп эләккән Саба егете Инсаф Шамалов та җиңү кичерешләреннән сөенеп туя алмый. Бик күп тәҗрибә алуы белән яңадан уку дәверендә кирәкле мәгълүматлар туплаган өчен дә горурлык хисләре белән уртаклаша. Бу форумга килүем белән бик шат. Бу форумда төрле кешеләр белән танышып, алар белән аралашып, нефтегазовый направлениесенең төрле кырлы икәнлеген белеп, алардан ничек хәзерге булган проблемаларны, ничек алар шишә юлларын эзләп, шайтыр бик күп тәҗрибә алдым бу форумда килү өчен бик шат. Килергә дип торам, планнарда 2нче елга дагы килергә, тагын күбрәгрәк кешеләр белән танышып, аралашып, ел саен монда кешеләр саны бик күбәеп тора, бик кызыклы форум. Форумда иң уңышлы һәм актив катнашучылар нефть-газ тармагы элитасының киләчәген тәшкил итә. Хирая Юнусова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Созидание фонды «Единение народов под одним шатром» бір шатыр астында халыклар бердәмлеге дигән чаралар циклы оештырды. Ул Әлмәттән старт ала. Фонд җитәкчелеге сүзләренә караганда, аларны нефтчеләр башкаласына Дари Добро игелек бүләгит фондын оештыручылар үзләре чакырган. Шара Культура России, Россия мәдәнияты фонды ярдәме белән үткәрелә. Созидание хәйрия фонды директоры Анастасия Курсунова сүзләренә караганда, ул Мәскәүдә төрле паркларда өлкәннәр берләшүен күргән. Идея 2019 елда Зәйдәге җылы кишләр оешмасына нигез сала. Соңрак ният зурак төсмер ала һәм проект Россия шәһәрләре буйлап юл яра. Созидание фонды Алабуга шәһәрендә 2017 елда оештырылды. Әлеге фонд социаль проектларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Әлеге проектларның берсе бүген Әлмәттә тәкъдим ителде. Бер чатыр астында халыклар бердәмлеге дип атала. Анда без пенсионерларыбызны берләштерәбез, яшьләребезгә мәдәниятебезнең, милләтләребезнең нәрсә икәнен искә төшерәбез. Алар төрле була, әмма без барыбыз да бердәм. Ветераннар үзәгендә узган бәйрәмгә өлкән яшьтәге кешеләр һәм мөмкинлекләре шикле балалар килгән иде. Әлмәт һөнәрчеләре һәм осталары берлеге үзләренең иң яхшы эшләрен тәкъдим итте һәм мастер-класслар үткәрде. Анда Сәрән, Кәләй һәм Иске Суркино авыллары иҗат коллективлары катнашты. Алар Татарстанда яшәүче халыкларның җырларын һәм биюләрен башкардылар. Бу чара безнең изгелек дип атала. Һәм бөтен шушы чара бердәмлек, бөтен кешеләрне җыештырып, милләтләрне берләштерү дигән сүз. Менә шуңа күрә дә безнең шушы чара бердәмлек дип атала. Тагын 4 чараны башка шәһәрләрдә яшәүчеләр дә күрә алачак. 24 июльдә Зәйдә шүлмәк ясау осталыгы буенча мастер-класслар узачак. Игелек бүләгит фонды Аюпова Гөлнара, АБСК оешмалары һәм Актив прогресс ярдәме белән безнең балалар Казанда зур чара, мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен велоузышта булдылар. Без шулай ук Алабугада, музейда булдык. Бүген безнең балалар бу матур чарада. Балалар үсә, халык арасында социаль җайлашу бит инде. Чара Әлмәттән старт ала, аннары Благовещенск, Уфа, Севастополь һәм Смоленск шәһәрләрендә дәвам итәчәк. Шулай итеп, оештыручылар Россия халыклары мәдәниятләрен берләштерергә ниятли. Ознакай җирлегендә сабантуйлар дәвам итә. Шундый бәйрәмнәрнең берсе райондагы ятим балалар өчен оештырылды. Бу чарада безнең хәбәрчеләр дә булып кайтты. Шәһәрнең Ишкәев ял паркында оештырылган кече сабантуй Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин тәкъдиме белән узды. Мондый чара районда инде 9нчы ел рәттән үткәрелә. Кеше язмышына карата битараф калмаган олы җанлы кешеләр күп Азнакайда. Иганәчеләрнең саны елдан-ел арту бик сөенечле күренеш, диде социаль мәсьәләләр буенча район башлыгы урынбасары Дамир Гыйләҗев. Мине шатландыра бүгенге көндә ятимлек безнең районыбызда кими дип әйтәсем килә. Без инде күбрәк нык басым ясыйбыз бүгенге көндә гаиләләрнең аерылышмавына. Бүгенге көндә Марсель Фарш үзе чакырып сөйләшә. Без үзебезнең комиссия белән чакырып сөйләшәбез, монда мондый гамәлләр булмасын дип. Менә аларның да файдасы бардыр инде. Һәм әлбәттә, тегендә мондый социаль хәлләр булып тора бит инде. Менә шушындый вакытларда без инде балаларны чит җиргә җибәрмичә, аларны балалар йортына җибәрмичә, ул балаларны гаиләгә бирергә тырышабыз. Әлбәттә,
Тәрбия только гаиләдә генә ныклы тәрбия бирә ала. Гаилә генә ныклы тәрбия бирә ала. Менә шушы мәсьәлә буенча без эшлибез бүгенге көндә районыбызда 268 безнең инде шушындай категориягә кергән балаларыбыз бар. Алар ул сүз белән әйтәсем килми. Алар безнекеләр, алар безнең балаларыбыз. Шулай ук бәйрәмне үткәрүдә Татнефть гаммави җәмгыятенең ярдәмен дә ассызыклап үтте. Район җитәкчелеге исеменнән Сабантуйда җыйналган халыкны бәйрәм белән Роза Галиева тәбрикләде. Күп балалы гаиләләргә, быел мәктәпне тәмамлаучы һәм мәктәпкә керүче балаларга, туган көнен билгеләп узучыларга бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Кутланучылар арасында Замира Мөртазина үзенең тормыш иптәше белән 9 баланы тәрбияләгәннәр. Балаларны бик яратабыз диделәр алар. Авыр түгел, рәхәт безгә. Бәйрәмнәр бик күңелле үтә бездә. Шашлыклар пешерәбез өй алдында. Һәрбер бәйрәм туган көннәр матур була. Мәйданда балалар өчен төрле уеннар, мастер-класслар үткәрелде. Сабантуйда катнашучылар өчен туклану оештырылды. Бу көнне паркта аттракционнар да бушлай эшләде. Сабантуе бик күңелле узды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.